Безнең сәләттәгеләрнең үзенең бер шундый сүзе бар. Биләргә без киләбез түгел, биләргә без кайтабыз. Һәм мин монда килгән саен, менә монда мин үземне нәкъ кайткан итеп хис итәм. Күптән өйдә булмаган кебек, күптән менә шушы урынга кайтырга теләгән кебек һәм аяк басканнан ук, һәм миңа монда рәхәт. Көн саен уянып, шушындагы тауларга, шушындагы балаларга, аларның елмаюларына сакланып, шатланам. Бездә дөрестән дә бик могҗизалы балалар. Алар көндез иртә белән роботлар төзиләр, кодлар язалар, кич белән җырлыйлар, биюләр куялар. Гомумән без программаны балаларга кызык булсын итеп тә, алар бераз укудан ял итсеннәр дип тә төзибез. Һәм икенче яктан, әлбәттә, ул мәдәни программада аларга белем бирергә тиеш дип уйлыйбыз. Хәзерге 21 гасыр кешеләре IT өлкәсен белергә тиеш. Һәрберебез нинди өлкәдә булмасак та. Безнең сәләттә белгечләр дә бик күп бу юнәлештә, һәм алар балаларга яңа белемнәр бирә алалар. Шәхсән мин программаны карап, кайбер дәресләргә үзем дә барам. Сәлкешләр бер яктан IT юнәлешендә белгечләр булгач, икенче яктан үзләренең ничектер иҗат ягыннан да ачкач, бу бик кызыклы комбо һәм моның артыннан карап, шушы сәлкешләр артыннан барырга теләк туа. Хәлләр ничек, кайф ничек? Siz үзегезне дә табарсыз, сездә булган сәләтләрне аша алырсыз. Чөнки монда бик күп кызыклы шәхесләр, кешеләр һәм сәләтнең иң зур кыйммәте ул әлбәттә менә шул мөхиттә һәм сездә, сәлкешләрдә, идаманнарда. Беренчедән курыкмагыз. Нәрсә генә эшлисегез килсә дә эшләгез, эшлисегез килмәсә дә эшләп карагыз, бәлки ул сезгә ошар да. Һәм иң беренчедән тагын бер кат әйтеп китәм, курыкмагыз, бөтен нәрсәдә катнашыгыз, бөтен нәрсәне, бөтен ала алган әйберләрне алыгыз һәм бөтен мөмкинлекләрне кулыгыздан чыгармагыз.